Өлүшчө мобилизация учурунда популярлашкан әлеги жыр кишенин тематикасын белгиледи. Район башлыгы махсус харбий операцияда катнашуучуларга, алардын этиянилерине һәм аларга ярдәм итүчеләргә рәхмәтләрен җиткерде. Махсус харбий операцияда катнашучы егетләр район башлыгының рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Мобилизацияләнгән егетләргә даими ярдәм итүчеләр, гуманитар ярдәм итүчеләр дә шундый ук бүләккә лаек булды. Балалары харбий операцияда катнашучы егетләрнең якыннары күз яшьләре аша рәхмәт җиткерде. Рузельда Саран движение, это движение, оно самое, наверное, эффективное. Все ребята, которые от нас ушли, они учтены, их знают. Минем бабай соғышта бірінші, бүтін дүния соғышында, әткей икенче бүтін дүния соғышында, мен Афганистан соғышында, міне біздің анағыбыз, біздің традицияда бара, біздің юлдан бара. Халық бик яқшы мүслімде, бик яқшы ярдәм иттеләр минем малайга. Концертлар қойып, акча җыйдылар, дуслар җыйдылар, бөтенесе дә ярдәм иттеләр. Махсус операцияда катнашучы һәрбер гаиләдән киткән балаларга, әти-әниләренә сабырлык бирсен. Балаларыбыз исән-сау кайтып, шушы тыныч тормышта гаиләбездә матур иттереп, озак гомер яшәргә язсын. Мобилизацияләнгән егетләр янына 7 тапкыр барып кайткан Рузель Минхаҗев очрашудан алган тәэсирләре белән уртаклашты. Рузель шигырьләрен дә укыды, заланың һәр шигырен, һәр чыгышын алкышларга күмде. Салкыннардан, ялкыннардан түгел, әрнүләрдә зилләр үзәкләр. Шартлаулардан җирләр titrәгәндә ничек түзә икән йөрәкләр. Кичә район үзешчәннәренең патриотик рухтагы җырлары һәм видеороликлар белән үрелеп барды. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.